Болгар музей тыйылығында Open Air форматта Қора Пулат операсы күрсәтелде. Аны гадәттәгечә театр сәхнәсендә түгел, Болгар җирлегендәге үзенчәлекле бина янында 14-нче гасырда Алтын Урда дәүләте осталары төзегән уникаль тарихи һәйкәл каршында тамаша кылдылар. Аны ут та, суда алмый. Қора Пулат барлык сынауларга да түзгән. Риваят борынгы Болгар җирендә җанлана. Әсәр буенча Нәргизә һәм аның дус кызлары үз тормышлары бәрабәренә бөтен Болгар халкын коткара. Әлеге мәдәни чараның режиссеры Илгиз Зәйниев әсәрне сәхнәләштергәндә заманча утлар, яңа алымнар куллана. Тарихи мәдәни мирасны саклауның барлык таләпләре искә алынды дип ассызыклады ул. Менә бу бина янында уйнау, ул безне ничектер әлеге бина безне шул заманнарга алып кирип китә кебек, ул шул заманнарга керә торган ишек кебек безгә хезмәт итә. Һәм опера театрда уйнауга караганда тагы да ниндидер тирәнрәк мәгънәләр һәм күбрәк ышаныч уятып яңгырый кебек. Опера өстендә 80-нән артык кеше эшли. Санаулы көннәрдә сәхнәне төзиләр. Ачык һавада эшләү артистлар өчен дә яңалык. Шуңа күрә бер туктаусыз репетиция ясыйлар. Һәм ниһаять менә Қора Пулатның Бөек Болгар шәһәрендә үзе янында аның ташларын тотып, аның барлыгын күреп, шушы тарихи ташларга тотынып уйнау мине тагын да югарырак күтәрә һәм мин бик горурлмын шушы проектта булуым белән. Күренешне Кәрим Тинчурин исемендәге театр оркестры башкаруында тере музыка озата бара. Бу бөтен дөнья өчен кыйммәтле булган күренекле урын һәм безгә кешеләрдә тарихны өйрәнүгә кызыксыну уяту өчен проектлар кирәк дип ассызыклады Татарстанның дәүләт киңәшчесе, Яңарыш Республика фондының попечительләр советы рәисе Минтимер Шаймиев. Операның яңартылган премьерасында тамашачыны сәхнәдән сәламләде. Аны ничек кенә менә кайчагында уйлап куясың, башка сыймый. Ничек инде быел Болгарның 1100 еллыгы бәйрәм итәбез. Тыныч юл белән. Очень понравился такой без слов. Нәргизә риваят буенча Қора Пулат диварларында һәлак була, әмма аның исеме һәм батырлыгы Идел Болгары тарихында мәңгеләштерелә. Бүген исә ул яңа буынны илһамландыра. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.